Чираттагы кытлау сәламебез Ульяновск өлкәсе Николаевка районына оша. Бүген өзенең 55 яшьлек юбилейлы тулган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Асия Шамил кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан кытлап, иң җылы теләкләрен аңа энесе Әббәс, килене Гүзәл, племяннигы Али, племянницасы Гөлназ, тормыш иптәше Муса, кызы Алсу һәм барча туганнары да җиткерергә булдылар. Кадерле апабыз 1965 елның 14 февралендә Зур Ширкли авылында дөньяга килә. 10 сыйныфны тәмамлап, Кузнецк шәһәренең медицина училищесына укырга керә. Анда укып, кулына дипломын ала. Шул көннән бирле 34 ел үзенең тормышын шифаханәдә шәфкать туташы буларак бәйләп, халык сәламәтлегенең сагында тора. Һәр вакыт ачык йөзле, киң күңеле белән, һәр кешегә җылы сүзе белән ярдәм кулын сузырга хәзер. Һәр вакытта хәленнән күпме килгән кадәр барчасына ярдәм итә. Хезмәттәшләре дә аны хөрмәт итеп яраталар. Ул үзенең тормыш иптәше Муса Жизни белән кыз бала үстерәләр. Кызы да әнисе юлыннан барырга теләп, табиб булырга хыяллана. Асия апаның кулыннан килмәгән эш юктыр. Бик уңган хуҗабикә. Аш пешерергәме, бәлешләр салыргамы, бакчасында шундый матур гөл чәчкә, татлы җиләк җимеш дисеңме, барысын да үстерергә булдыра. Андыларга кулыннан алтын коела диләр. Без анарга шиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Аңа безнең моңзарыбыз, сагышларыбыз, шатлыкларыбыз да сыя. Беренчеләрдән булып, ул бар эшебездә дә, бәйрәмнәрдә дә. Жизни белән алар бик матур тату яшәп, балаларын үстерәләр. Алардан без төрле яктан үрнәк алып яшибез. Рәхмәт апа, гел безне аңлаганың, тыңлаганың өчен. Шундый матур юбилеең җитеп, картайдым дип уйлама. Син әле бик яшь. Шулай бергәләп, тату гына озын-озак яшик. Гомер буе терәк булып безгә үрнәк иттең сабыр сыйфатны. Әнидән соң иң сөекле кешем, игелекле апам, канатым. Безнең өчен изге гамәлләрең мең игелек булып кайтсыннар. Рәхмәтеннән ташламасын язмыш, фәрештәләр гомер язсыннар. Сынауларга бирешмичә яшә апам, ташламасын Аллам рәхмәте. Рухың көчле, гомерең озын булсын, язсын тигезләрнең бәхете. Олы җанлы апабыз, синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Ходай матур тормыш, муллык, яңадан яңа шатлыклар белән куандырып торсын. Сандугачлы таңда күзен ачып, ромашкалар карый дөньяга. Кояш сибә нурын кызганмыйча, җирдә апабыз син булганга. Без бер чишмә суын ичеп, бер тамырдан үскән гөлләр. Тормыш юлын бергә кичкән, җан сердәшләр, якын кешеләр. Хөрмәтле Асия Шамилевна, туганлык дигән изге хисләрне чагылдырган бу җырны сезгә якыннарыгыз гаиләсе белән багышлыйлар. Yıllar kalsın eyle, bugün canım sina 55. Kılgan eşin, yaşayışın eşin, tırmış kuya sina 2-5. 2-5'in ele küpte tügel, yaşarga da elle yaşarga. Sinde bulgan akıl fəhm bilən, örnek bulur üçün yaşarga. İki bişin indi ezdə tügel, Turı qarab dünya yüzüne. Bu dünyanın in görkem yakların, Jıya aldım canım üstüne. Dünya matur canım, dünya güzel,
күңелдең терек булып безгә туган итеп карап туганга Тормыш юлларында сиңа бәхет кенә булсын ич. Озын гомер телим сиңа җаным, тагын бер кат тулсын 55. Ике бишең әле күптә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Ике бишең әле күпкә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Узак яшә җаным